Әкият илендә. А может быть флаг? Нет, ты чего? Может быть открытки? Это не то. Не нужно ей подарить. Надо попасть Ча-Ча. Она все придумает. Будет Ча-Ча! Что случилось? Будет Ча-Ча! Здравствуйте! Миссис Балага! Что случилось? У Софии день рождения. Мы не знаем, что ей подарить. Хорошо, я вам помогу. Устроим для Софии праздничный стол. Для этого нам понадобится посуда. Ура! Нам нужна посуда, тарелка, теленьке, теленьке. А вот и ложки, кошек. Кашек. Ну и, конечно же, чашки. Щенаяк. Чинаяк. Щенаяк. Әкият илендә. Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. Тәлинкә, кашык, чынаяк, зур тәлинкә, кечкенә тәлинкә, зур кашык, кечкенә кашык, зур чынаяк, кечкенә чынаяк. Богдан, какого цвета у тебя тарелка? Нинди теленьке. Düz. Сәйдә, нинди теленьке? Кызыл тәлинкә. Булат, нинди теленьке? Сары тәлинкә. Гөлчәчәк, нинди тәлинкә? Зәңгәр теленьке. Булат, сосчитай, пожалуйста, сколько тарелок? Нище теленьке. Бер, ике, өч, дүрт, биш. Нище теленьке? Биш тәлинкә. Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. Кызыл тәлинкә, сары тәлинкә, яшел тәлинкә, зәңгәр тәлинкә, ак тәлинкә, бер тәлинкә, ике тәлинкә, өч тәлинкә, дүрт тәлинкә, биш тәлинкә. Ну вот, стол готов. А теперь делаем подарок. Пойдемте. Приготовили свои ладошки.
Әкият илендә. Без атлыйбыз тура юлдан, чакырабыз сезне дә. Без телибез өйрәнергә, без телибез сөйләшергә моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр иленә. Әкият илендә.